Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Конгресс мөнбәре дигән тапшыруыбызны башлыйбыз. Студиябездә Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумы җитәкчесе, Ак калфак Бөтендөнья татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова. Хәерле көн, Кадрия ханым. Хәерле көн, Гөлназ. Э, Кадрия ханым, менә соңгы вакытта бу минем генә фараз да түгел, гомумән әйткәндә, ак калфаклылар күбәйде, җәелде, ныгытып, җиң сызганып эшли башладылар дип әйтсәк тә, берни һич кенә дә арттыру булмаячак. Менә сез һәрвакыт сәфәрдә, һәрвакыт җыеласыз, башкарган эшләрегез бик Күп һәм хатын-кызлар бик теләп әлеге оешмага кушылалар. Бөтен Россиядә генә түгел, хәтта чит илләребезнең күп кенә шәһәрләрендә Ак калфак оешмалары барлыкка килде. Менә бүгенге көндә Ак калфакның ничә оешмасы бар? Бүгенге көндә Ак калфакның 732 оешмасы бар. Ул инде чит илләрдә дә, регионнарда һәм Татарстан районнарында. Бу бик күп сан, билгеле. Һәм инде менә бүгенге көндә мин әле 732 дим. Бер шигем дә юк. Иртәгә тагы 5 җирдә оешкан дип әйтеп килеп әйтсәләр, бу бик дөрес булып чыга. Миңа инде әйтәләр, 500 дигәндә, санап карасак, 500 буламы соң ул дип. Мин әйтә идем гел, санап карагыз, 700 дән дә артык чыга дип. Чынлап та быел менә утырып санадык без. Бөтен җиргә шалтыратып, бөтенесен алдык. Минем белән эшләгән Алия безнең алды. 732 оешма килеп чыкты. Субханалла. Димәк, безнең татар хатын-кызлары активлашты. Бик активлашты. Хәзер Рәйсә, ул бит активлашу бу бит инде кунак булып кына йөрү түгел, монда халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын торгызу, кире кайтару, менә яшьләргә җиткерү, киләчәк буынга тапшыру дигән дә сүз. Мин гомумән, Гөлназ, менә һич менә кунак булып йөри дип әйтәләр бит инде, андый сүзләр була инде кеше арасында. Безнең белән йөргән хатын-кызларны мин кайчакта кызганып та куям. Нинди анда кунак? Анда бит без сәгать берләргә кадәр йоклый алмыйбыз берничек тә, чөнки без әле күпме эш эшләп кайтканнан соң, күпме әйберләр үзләштереп кайтканнан соң, өйрәтү дәресләренә утырабыз, сәгать берләргә кадәр бара. Алар йоклый-йоклый тегеп утырганнар, чигеп утырганнар да бар. Чөнки алар аңа теләп йөриләр. Чөнки бу әйберне, менә бездә шундый э, эш оештырылган, э, ул кайтып киткәннән соң, менә без җыелабыз бит инде, ул кайтып китә, ике атнадан соң миңа җавап килергә тиеш. Шушы җирдә үзләштергән материал буенча алар нәрсә эшли башладылар? Э, фотосурәтләре белән ул язма рәвештә җибәрергә тиешләр. Шулай булгач, әгәр дә кем дә булса шуңа җавап бирми икән, мин шалтырата башлыйм инде. Менә син килгән ул регионнан, нәрсә эшләдең кайткач менә бу эш буенча, ничек китте бу сезнең җирлектә дип. Чынлап та хатын-кызларыбыз бик теләп йөри. Менә без әле күптән түгел генә унөче, ундүрте, унбише Оренбург якларында булдык. Кадерле, нәкъ менә шул турыда сорыйсым килә. Менә Оренбург Соңгы вакытта менә аларның бигрәк тә ак калфаклары бик актив эшли. Менә Альбина Абсалямова җитәкли башлады бу оешманы. Ул инде Оренбургтагы шәлчеләрнең хуҗабикәсе. Һәм алар дәртләнеп, рәхәтләнеп, җиң сызганып әлеге эшне башкаралар. Менә күптән түгел генә съезд үткәрделәр. Әйдә, менә шушы ничек узды бу, нинди рухта узды, нәрсә турында төп сөйләшү булды? Менә бик кызык кына күренеш инде бу. Без инде Оренбургның Ак калфак җитәкчесен Альбинаны бик үзебез теләп, бик сорап аннан, гаиләсеннән дә сорап, аның әле ире Фаил дә бар бит, алар бергә үзләре эшләрен оештырганнар инде алар. Шулай итеп теләп үзебез кодаладык дисәк тә дөрес була торгандыр. Һәм хатын-кызлар аны бик күтәреп алдылар, үзләре арасында сайлап куйдылар. Һәм чынлап та беренче елдан ук ул беренче съезддан ук башлады. Чөнки ул бик дөрес эшләде һәм акыллы хатын-кыз дип әйтәм мин Альбинаны. Чөнки 16 татарлар яшәгән районның хатын-кызларын җыеп, бездән моннан хатын-кызлар барып, 60-тан артык хатын-кыз, монда 100 хатын-кыз җыелдык инде, барып, монда эшләгән эшләрне, регионнарда эшләгән эшләрне сөйләп, һәм бөтен хатын-кызларга тиз арада Ак калфак нәрсә белән шөгыльләнүен аңлаттырды ул. Менә аның иң беренче отышлы ягы да шунда булды Альбинаның. Һәм ел саен шушы корылтайны үткәрә ул. Э, кайберәүләр уйлый да торган, нишләп корылтай ел саен үткәрелә? Аның бик зур ярдәме бар Оренбургларга. Менә берничә ел эчендә Оренбургның 16 районында бүгенге көндә ак калфаклар эшли. Һәм алар чынлап та ул эшли дигән сүз ул теге нәрсәләр оешып кына түгел ул. Чынлап та алар бик актив тормыш алып баралар. Кызыклы, аларда шундый чаралар үтә. Һәм менә быел инде баргач мин бик тә сөендем. Минем белән язучы Нәбирә Гыйматдинова да барган бит инде. Ул хәзрәтле бик нык гаҗәпләнеп кайтты. Очкычта очканда да ул әйтә инде, мин Ак калфакның бу хәтле эшчәнлеген әгәр дә монда килмәсәм, аңламас идем дә, белмәс идем дә, диде. Иң беренче аларның үзләренең шушындагы губернасындагы вәкилләр белән сөйләшеп, иң беренче аларның Матурлык һәм сәламәтлек дигән күргәзмә белән башланып китте. Ә күргәзмә инде ул менә хәзерге вакытта андый күргәзмәләр бу бит инде киң кимәлдә алынган күргәзмә. Беренчедән, ул нәрсә белән оттылар алар Оренбург яклары? Менә шушындагы күргәзмәне алар авыллардан килгән һәр хатын-кызга, безнең бит инде 250 дән артык хатын-кыз бар икән татар хатын-кызларга, аларга күрсәттеләр алар, аларның сәламәтлекләрен тикшертергә мөмкинлек тудырдылар. Һәм аның белән танышу мөмкинлекләре дә тудылар. Анда инде Шушы губернаның, шушы дәүләтнең анда депутатлары да килгән иде. Безнең инде шундый эчкерсез анда аралашу да булды һәм шуннан соң безнең алар бик матур заллар биргәннәр аларга. Шунда ул башланып китте. Менә анда мин бик тә игътибар иттем аларның киемнәренә. Аларның йөз-кыяфәт, үзләренең мимика, үзләренең торышларына. Алар шундый шат күңелле бөтенесе дә. Чөнки алар монда теләп, алар мәҗбүри рәвештә монда чакырылган кешеләр түгел, хатын-кызлар түгел. Алар эшләп, ниндидер эшләр күрсәтеп, үзләре монда рәхәт итеп сайланып килгәннәр. Һәм чынлап та алар әйтәләр инде, менә безгә күбрәк э, квота бирелмәде депутатларга. Без бик күп булып меңәр э, хатын-кыз җыйладырыйк монда диләр. Аларның теләге бик зур. Һәм анда шул кадәр ни, э, менә бик тә итагатьле аның темасы әхлак темасы иде безнең. Менә бүгенге әхлак темасы дигәч, күп кеше көлеп елмаеп җибәрә. Әхлаклы кеше кая бара ала? Ә әхлак ул бер вакытта да безнең үзен эзен югалтмады татар халкы арасында һәм югалтмаячак та. Менә шунда безнең бик күп сүзләр булды, бик күп сораулар булды анда әхлак темасына. Әхлак ул үз-үзеңне тотышыңда, әхлак үзеңнең гаиләңдә, әхлак ашаган вакытта, хәтта менә кеше белән аралашкан вакытта әхлак темасын без бөтен яклап та күтәрдек. Менә бөтен яклап анда ачтык. Һәм анда бик матур бер ни булды тагын. Менә бүгенге тормыш мин. Тормыш һәм мин. Анда менә яшәү рәвешен нең нинди детальләрдән торганы. Менә бер велосипед, мәсәлән, бер тәгәрмәч. Тәгәрмәч менә нәрсәләргә ул бүленгән, ничә төрле бүлеккә бүленгән. Ул инде үзеңнең тормышың, гаилә тормышы, синең күңел ачуың, синең ял итүең, синең хезмәткә булган ниләрең, бөтенесе бүленгән. Һәм ул аңлатты, ул яшь кенә кыз бала үзе, шундый ул үзенең ачышы һәм шул вакытта үзенең эше булып тора. Аны әле без съездга да чакыртырбыз дип уйлыйм мин, ул үзебезнең татар кызы. Һәм ул әйтә, менә бер генә детале әз генә бозылса да, синең тормышың үзгәреп китә. Әлбәттә. Менә аны инде бөтен хатын-кызларга аңлату инде. Менә аннан хәзрәтнең ачып җибәрүе һәм анда хатын-кызлар оешмасы, дини хатын-кызлар оешмасы бар һәм шушы безнең татар хатын-кызларының Ак калфак оешмасы. Алар барсы бергә. Менә болар инде безгә гомумән менә бергә дус эшләүләре, гомумән хатын-кызларның бөтенесе бергә җыелулары, бүгенге көндә бит инде Оренбургтагы татар э, халкының менә үзебезнең җитәкчелек арасында да инде килешәмәүчеләр барган вакытта шушындый матур итеп аның һәр ел саен съездлар, корылтайлар үткәреп һәм бик күп чаралар. Менә бездә бит инде бишек туе, калфак туе барлыкка килде. Әйе. Ә аларда шәл туе барлыкка килде. Кадәресен сүзегезне беләм, менә Оренбургның калфаклары да үзенчәлекле бит аларның. Алар калфак артына бәләкәй генә ак шәл Әйе. Ниендә билгесен дә элеп куйганнар. Әйе. Бу бит инде менә ак калфаклыларның Оренбургта яшәүче хатын-кызларның үзенчәлекле бер билгесен дә күрсәтеп тора, үзләренчә аларның. Әйе, үзенчәлекле билгесе һәм бик матур бу фал, чөнки электән дә менә калфаклар төгән регионнарның калфаклары шулай булган, болай булган дип тарихтан укыйбыз бит инде. Менә хәзер бездә дә шундый күренеш бара. Менә Оренбургларның менә шундый билге белән. Һәм мин уйлыйм, менә аларда бик яңа әйберләр килеп чыга. Мин күп уйлыйм инде Оренбургка очканда да, анда барганда да. Менә чынлап та без бит Оренбургта 1897 елда иң беренче кызлар мәктәбе ачылган анда. Һәм 1900 елда 7 кызлар мәктәбе барлыкка килгән. Чынлап та шул шул кан бит инде ул Оренбург кешеләрендә. Шул дәвамы. Аннан без әле э, менә сәгать безнең э, дүрттә төгәлләнде корылтай. Аннан шундук без татар э, анда бит инде милли китапханәсенә киттек. Ул да бит инде бик шундый безнең изге урыныбыз, чөнки аны халык акчасына губернаторга хатлар язып, халык язып, шулай итеп төзелгән китапханә бит инде бу. Анда шул хәтле матур очрашу булды. Бу Нәбирә Гыйматдинованың әсәрләре буенча безнең белән э, дә очрашу һәм язучы белән очрашу, аңа матур-матур сораулар, анда шундый, шундый-шундый кешеләр менә теге бик тә әдәбият җанлы, бик тә татар телен, үзебезнең телне саклап калучылар, аларның дәвамчылары, бик матур шундый очрашу булды. Ә икенче көнне инде без, э, э, икенче көнне кичке якта гына очасы булгач, тик кенә ятасы килми бит инде. Әлбәттә. Барыбер дәвам итәсе килә шул. Аннан соң инде без бик данлыклы Каргалы авылы инде, аны белмәгән кеше дә юк инде. Ике цивилизацияне, Европа белән Азиянең сәүдә юлын э, тоташтырган урында төзелгән шул Каргалы авылына. Бара алмыйча, Нәбирәгә дә таныштырмыйча мин кала алмадым, мин анда инде булганым булса да, без анда бардык, балалар белән очраштык. Менә анда балалар белән очрашу күңелдә бары матур тәэсирләр калдыра. Турыдан-туры сораулар биреп, аралашып балалар белән, рәхәт итеп, чынлап та үзебезнең татарлыгыбыз кирәк, менә безнең аралашуыбыз кирәк икән аңлатып, әдәбиятны уку кирәк икән аңлатып. Нәбирәнең бик матур сораулары бар иде, билгеле, табигать белән бәйле сораулары. Бик кызык кына сораулар. Мәсәлән, ни өчен күке, ни өчен күке үзе үзе утырып баласын чыгармый? Анда бала, анда шундый табигать белән ни бәйле әйберләр күп ие. Балалар уйга калдылар, ни чынлап та тән температурасы бит инде аның йомыркага утырып, күке баласын чыгарылып булмый. Шуның өчен аны бит инде күке кебек диләр, баласын ташлап дигән ниләр. Безнең татар халкында андый әйтемнәр дөрес түгел, чөнки аны без белмәгәнлектән килеп туган әйберләр бит инде. Менә шундый матур-матур аңлашулар, табигать белән бәйле шундый сораулар бик күп булды. Һәм бик җылы очрашу булды. Менә әле бүген генә мин Альбина ханым белән сөйләшеп алдым. Э, ничегрәк хәлләр сездә? Ой, Кадрия Раисовна, ди. Менә нидән өченче корылтайдан соң җанлану бездә, ди хәзер. Бунда кабынып китте, монсында ныклап тагы дәртләнеп, алар кайттылар да дәртләнеп эшкә чумдылар инде алар хәзер. Алар эшләү генә түгел, алар чумып яшиләр хәзер безнең дөньяга, ди. Аннан соң бик тә матур күренеш булды. Узган ел безгә мәктәп директоры, Озерки авылының мәктәп директоры Рәмзия ханым килгән иде монда. Без бит инде Ак калфак исемендәге премия булдырдык яшь укучы кызларга инде. Менә шунда ул безнең конференциягә катнашкан иде, ул безнең дүртенче гимназия лицейда булган иде. Шул Рәмзия ханым бик рухланып киткән иде. Менә шул корылтайга килгәч әйтте, мин бит, ди, балалар бакчасы төзедем, татар балалар бакчасы, ди. Беренче катын бушатып мәктәпнең, ремонт ясатып, 1000 акча, ул йөри, йөри. Хәтта андагы бер депутат әйтә инде безнең милләттән булмаса да, шул кадәр өзәргә дә куймады ул, ди, барыбер акчасын да алды, балалар бакчасын да ачты, ди. 30 бала йөри хәзер, ди, татар балалар бакчасы ачкан инде. Менә бит эшләгән эшнең нәтиҗәсе дә бар. Кадрия Исламовна, рәхмәт сезгә. Менә мондый эшләр, мондый сәфәрләр, мондый сәяхәтләр дәвамлы булсын. Ә инде без үз чиратыбызда сезне узып киткән э, туган көнегез, юбилеегыз белән котлыйбыз. Хатын-кызның яшен сорамыйлар диләр. Анысын әйтеп тә тормыйк. Менә Ходай биргән гомерегез киләчәктә дә озын, дәвамлы, матур, тигез булсын. Ходай Тәгалә сезне сәламәтлектән аермасын. Һәм Рәхәтләнеп, парлы булып, оныкларның рәхәтен күреп яшәргә язсын әле сезгә. Рәхмәт, Гөлназ, рәхмәт. Исән-имин булырга язсын бөтенебезгә дә, тыныч күңел белән яшәргә язсын. Амин. Амин. Бүген безнең Конгресс мөнбәре тапшыруында Бөтендөнья татар хатын-кызлары форумы җитәкчесе, татар хатын-кызларының Ак калфак оешмасы рәисе Кадрия Рәис кызы Идрисова булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.